Бүгін районыбызның Лесхоз бистәсендәге Маяк картодромы иртәнге сәгатьләрдә гөрләп торды. Биредә картинг буенча Татарстан Республикасы беренчелеге һәм кубогына ярышлар һәм Татарстан Республикасы беренчелегенә финал ярышлары уза. Шул ук вакытта мәйданда Казан шәһәренең контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пунктының мобиль пункты да эшли башлады. Мобиль пункт ак хәрби палаткада урнашкан. Аңа триколор фонында гражданнарны Россия Федерациясе кораллы көчләренә чакыручы язмалар урнаштырылган. Мобиль пунктта инструкторлар һәркемнең контракт буенча хәрби хезмәт турында кызыксындырган сорауларына җавап бирделәр. Биргә килүчеләр шулай ук контракт буенча хезмәт темасына эшләнгән бюллетеннар, брошюралар белән таныштылар. Чатыр ишендәге телевизор экраны аша контракт хезмәте турында ролик трансляцияләнде. Әмма картинг ярышына килүче яшүсмерләрне аеруча Калашников автоматын сүтеп җыю кызыксындырды. Контракт буенча хәрби хезмәт кыю йөрәкле ир-егетләр ише. Ләкин бу турыда белгечләрдән тулы төгәл мәгълүмат алу хәзерге вакытта аеруча актуаль булып тора. Шул ук вакытта мобиль пунктта автомат сүтеп җыеп карарга, Россия хәрбиләренең экипировкасы белән дә танышырга мөмкин иде. Прибыли на данный момент мы находимся на картодроме Маяк в поселке Лесхоз, Республика Татарстан. Здесь проходят республиканские соревнования по картингу. Дети подходят, интересуются разборкой-сборкой автомата Калашникова. Могут примерить также у нас обмундирование солдата Вооруженных сил Российской Федерации. Также подходят взрослые, интересуются службой по контракту. Мы им рассказываем условия прохождения военной службы, где и как проходит военная служба по контракту. У нас также есть ознакомительные бюллетени, мы их раздаем людям, чтобы они могли взять их с собой, дома изучить также поподробнее. И если они заинтересует их это данное предложение, могут обратиться в военный комиссариат по месту проживания. Мобиль пункт бүген көн дәвамында Лесхоз бистәсендә эшләде. Республика картинг ярышлары әле якшәмбе көнне дә дәвам итте.